Барызга да кабаттан хәерле кичләр теләп, җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Кемнәр бу атнада үзләренең гомер бәйрәмнәрен билгели, барыгызны да котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән бәхеттә гомер итегез. Безгә бүген бер котлау хаты килеп иреште. Әйдәгез, андагы теләкләрне иясенә бергәләп җиткерик әле. Килдебәк авылында гомер итүче кадерле әтиебез, бабайыбыз, әниебезнең гомерлек терәге булган Кәримуллин Миннемөхәммәд Вәли улы. Гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине 80 яшь тулу уңайы белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, кадерле әниебез Зөлхиҗә белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син әти безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух шишмәбез, яшәү өлгебез. Кадерлебез, тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әти, син балаларыбызга да ягымлы дәвәти. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, оныкчыклар сөеп, әни белән бер-берегезгә куаныч һәм терәк ышаныч булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп, яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең-мең рәхмәтләр сиңа. Әти, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул, безне сөендереп. Энебез Зөлфәт һәм киленебез Алия тәрбиясендә, әниебез Зөлхиҗә белән оныклар сөеп, аларга күз-колак булып, озын-озак яшәргә дә яшәргә әле. Әтиемнең күркәм сыйфатлары булса әгәр һәрбер ир атта, бар хатын-кыз көчле терәк тоеп, яшәр иде димен рәхәттә. Сабыр холык, тынгы белмәс йөрәк, уңган куллар, әти куллары. Әтиемә Ходай гомер бирсен, тигез булсын тормыш юллары. Киңәшләрең һәр чак төпле синең, ярдәмеңне тоеп яшим мин. Синең белән һәр көн чын йөрәктән горурланам, әти, яшермим. Сәламәт бул, кайгы, хәсрәт күрми, гомер көзең тыныч каршыла. Рәхмәтемне әйтеп, газиз кеше, синең алдыңда баш иям. Йөрәгеңнең киңлегенә сыйганбыз барыбызда. Без бәхетле синдәй кеше булганга яныбызда. Биргәненә шөкер итеп, яшисең риза булып, килсен алдагы елларың шатлык, бәхеткә тулып. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өй эче, тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен әткәй көчең. Маңгайыңда сырлар, үткән еллар, борчуларың эзе, ак чәчең. Барлык балаң әти рәхмәт әйтә. Котлы булсын 80 яшьлегең. Бу изге теләкләргә кадерле әниебез Зөлхиҗә, кызларың Зөлфирә, Гөлфирә, Гөлүсә, Ләйсән, бердән-бер энебез Зөлфәт, киленебез Алия, оныкларың Зөбәйдә, Фәридә, Азат, Әдилә, Әлфинә, Энҗе, Чәчкә, Дамир, Зәмирә, Данияр, Сәйдә, Мәрьям, кияүләрең Фәрид, Илдус, Илшат, Рамил һәм кода-кодагыйларында кушла дип тәмамланды котлау хаты. Килдебәк авылында яшәүче Миннемөхәммәд абый, туган көнегез
котлы булсын. Гаилә тигезлегендә, балалар игелегендә, төп йортта кадерле кешеләр булып, бик озак еллар гомер итәргә насыйп булсын сезгә. Yazmışыбыз бүләге зинәти, өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Җырлы бүләк тапшыруны бүгенге чыгарылышы шушы урында тәмам. Сез үзегезнең якыннарыгызны котлап, безгә килер көннәрдә менә шушындай матур эчтәлекле, якты теләкле котлау хатларыгызны юллый аласыз. Без аларны һәр атнаны җырлы бүләк тапшыруында ияләренә бергәләп ирештерәбез. Ә бүгенгә сау булыгыз.